الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له رواجا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه. Alloh subhanahu va taologa hamd sana maqtovlarimiz, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salovat shariflarimiz, salamlarimiz. Alloh taolaning shu muborak bo'lgan, barakatli bo'lgan Sayyidul Ayyam deb atalgan juma kunida Alloh taolani ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumuati fasghaw ila zikrillah va zarul bay' degan oyatga ey iymon keltirgan bandalar, juma kunida juma azoni eshitilsa, juma kunida azon eshitilsa, ishlaringizni tashlab, dunyongizni tashlab, Alloh taolani zikr etarga oshig'iz, dunyo turmushingizni tashlag'iz deb shunda shu nido, shu chaqiruvni eshitib yig'ilgan mo'min musulmon qardoshlarimiz, Alloh subhanahu va taolaning salami, ikki dunyo rahmati, barakati bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Juma kunini Alloh taolo bizga ulug' bir fursat bera, shunda yig'ilirga, juma jamoat degan tushunchadan, ya'ni birgalashib to'planuv degan tushunchadan Alloh taolaga ibodat qilirga, ham shu ibodat qilgan vaqtda ulug' ibodat qiluv, duo qiluv masalasida, chunki ulug' ibodatlarga kira Qur'oni Karimda duo ibodat deb zikr etiladi Alloh subhanahu va taolo tarafidan ulug' ibodatlarning birisi. Ya'ni qaysi shu juma kunidagi bo'lgan bir vaqtida, belgili bo'lgan bir vaqtida duo qilina, ulug' bir fursat berilgan, shu duolarimizga javob bera turgan vaqtlar, so'rovimizga javob bera turgan vaqtlar Alloh subhanahu va taolani. Kunlarni, oylarni, yillarni yaratgan Alloh subhanahu va taolo bir-biri ortli quyosh chig'a, "Vash-shamsu wal-qamaru bi-husban" dey Rahman surasida birsini ikkinchisi almashtira, quyoshni oy almashtira. Ham endi Yasin surasida da shuni ko'rsata, Alloh subhanahu va taolo shulay quyoshni oy bilan, oyni quyosh bilan almashtira turgan ettirib belgilaganda, bir-birsini quvib tutolmayacaklar, birsi kunduz chiqsa, ikkinchisi kech chiqa. Alloh subhanahu va taolaning nuri bilan quyosh nurlana yoqtirta, butun dunyoni yoqtirta. Shulay endi tungi yo'llarni yoqtirtirish uchun quyoshdagi Alloh taolaning quyoshga berilgan nuri bilan shulay oyda nurlanib, tungi yulduzlar da bizga yo'lni ko'rsatib, ham vaqtni da belgilay turgan bir o'zina ko'ra ulug' bir sabab bo'lib tura. Alloh subhanahu va taolo bizga shuni vaqt tushunchasini belgilagan. Vaqt tushunchasini biz bilamizki, ya'ni biz bu dunyoga keldik esa, bu dunyodagi umrimizni da Alloh taolo belgilagan. Qadr surasida ko'rsak, Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr dey. Ya'ni Laylatul Qadr to'g'risida so'ylagan vaqtda Ramazon oyida Qadr kechasini ko'rsatib, darajasini, uning qiymatini ko'rsatish uchun Alloh taolo narsa dey, khayrun min alfi shahr. 1000 oydan xayrliroq. Ya'ni narsa to'g'risida aytib, tafsir qiluvchi mufassirlar buni ayta, alf shahr 1000 oy degan tushuncha 82-83 yillik odam bolasining umri dey. Ya'ni sening umr bo'yingdan, umr bo'yingdagi ishlagan ishlaringdan da Qadr kechasi xayrliroq, shunda qilgan amal ibodatlaring xayrliroq, shularga tugal ettirib ilaksang, lekin uning vaqti belgili tugul, kuni, soati belgili tugul. Yashirtin shunga ko'ra endi so'nggi Ramazon oyining so'nggi 10 kunida tunlarimizni yo'qlamaycha i'tikofda turib, uylarda bo'lamizmi, masjidlarda bo'lamizmi, shuni kutamiz. Shul vaqtdagi bir duoga ilagirga tirishamiz. Juma kunining da shulay. Ya'ni bir umr bo'yi sening qilib zori jilab Alloh taolaga yolvorgan duolaringning shu qabul etila turgan bir qabuliyat vaqti bor jumada. Shunga ko'ra Alloh subhanahu va taolo ana oylarning hurmatlisi Alloh subhanahu va taolo qarshisida ana 3 oyni bilgirta, Rajab meniki, Sha'bon payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamniki, Ramazon Мөэмин мөселманнар ае дип билгеләнгән. Шулай ук инде көннәрнең дә хәерле булган җомга көннәре, шулай ук Аллаһ Субхана Тәгалә доганы кабул итә торган вакытлар иттереп билгеләгән. Нинди дога кылсак та хәләл рәвештә, ягъни тиешлесен сорап, Аллаһ Субхана Тәгалә җавап бирер иншаллаһ Тәгалә. Бүлгәләгән кояш көнне төн белән алмаштыра, кояш байый, бата, ай калка. Шул ук вакытта инде икенче иртә тагын килеп җитә. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы вакытны белгертер өчен төрле-төрле көннең төрле-төрле вакытлары белән ант итүне дә күрәбез. Ант иткәнен дә күрәбез Коръәни Кәримдә. Вәл-ләйл ди. Ягъни төн белән ант итәм. Вәл гаср. Ягъни 100 еллык белән яки гасыр белән яки икенде вакыты белән яки вакыт төшенчәсе белән ант итәм ди. Ваддуха. Ягъни иртәнге вакыт белән кояш чыгар алдыннан, кояш чыкканнан соң шушы иртәнге вакыт белән ант итәм ди. Шулай ук инде көннәр белән дә ант итә Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Ягъни көннәрне, төннәрне, көннең төрле-төрле вакытларын билгеләп куйган. Һәм шуның белән безгә белгертә. Ягъни бу дөньяда сез вакытлыча иң озак яшәсәгез дә, уртача яши торган кешеләрнең күбесенчә 80 тирәсе, 80-нән артык, 100 дия кайберләре 100гә дә җитәр. 200гә дә җитәрсең. Локман Хәким 1000 ел яшәдем ди. Ничек яшәдең? 1000 ел яшәгәннән соң ничек булды соң? Гомер бик озак яшәгәнсең инде. Ничек яшиләр соң? 1000 еллык тормыш ничек була соң ул дип сорагач, ишектән кереп, тәрәзәдән чыгып киткән кебек, туктамыйча. Кечкенә генә бер өйнең ишегеннән кереп, тәрәзәсеннән чыгып киткән кебек кенә ди. Ягъни нәрсәне әйтәсе килә, ул да булса, күпме генә бу дөньяда гомер бирелгән булса да, ул гомер бер генә күзне йомып ачкан кебек кенә. Күзне йомып ачтың, инде Аллаһ Субхану Тәгаләнең тиешле коллары каршысында, яки кабердә, яки инде кыямәт мәйданында. Вакытны ни өчен билгеләгән Аллаһ Субхану Тәгалә? Шул вакытны файдалы үткәрегез ди. Вакытыгыз озын түгел. Аллаһ Тәгалә каршында 80, 85 яшь, 90 булсын, 100 ел булсын. Аллаһ Тәгалә каршында ул чүп. Ни өчен? Таруҗул мәлаика, фәрештәләр Аллаһ Тәгалә хозурына күтәреләләр. Фи яумин, шундый көнне Аллаһ Тәгалә каршында бер көн сезнең 1000 җылыгызны алмаштыра торган. 1000 җылыгызны алмаштыра торган көндә. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршында безнең 1000 җылыбыз да бер көнгә дә тормый. Дөресрәк иттереп аңласак. Чөнки Аллаһ Субхану Тәгалә вакытны үзе билгеләде. Вакытны билгеләде, иннәмә ятәзәккәру улул әлбаб диде, акыл ияләре зикер кылсын өчен генә. Акыл ияләре кемнәр була? Сәкаләйн, адәм балалары һәм җиннәр. Һәм инде фәрештәләрнең бер өлешләре. Чөнки фәрештәләр җеннәрдән һәм адәм балаларыннан аермалы буларак ашамас, эчмәс, гел гыйбадәттә йокламаслар, гел гыйбадәттә торырлар. Безнең инде ашау, эчү вакыт төшенчәсе белән билгеләнгән, йоклау, ял итү дигән шушы сәкаләйн, ике төрле халыкның дип атала, сәкаләйн. Безгә билгеләнгән. Безгә мөрәҗәгать итә. Я мәгъшәрел җиннил вәл инс ди. Әй, җеннәр һәм инсаннар таифәсе, группалары, халык, халык кылынган шушы затлар ди. Аллаһ Субхану тәгалә берничә җирдә әйтә. Ягъни безнең өчен шушы вакыт төшенчәсе. Күпме яшәсәң яшә, син бу дөньяда гомер калмаячаксың. Куллу ман галәйһи фан. Бөтен бу дөньядагы бөтен нәрсә фани. Ва ябка ваҗһу раббика зул җәлали вәл икрам. Аллаһ Тәгалә хозуры гына бакый. Мәңгелек, үзгәрми. Фани дигән төшенчә, ягъни әнә бер сыйфаттан икенче, бер вакыттан икенче вакытка күчү дигәнне аңлата. Әле туган бала идек, җегет кыз булдык, ир уртасы, хатын уртасы булдык, әби бабай булдык, бу дөньядан китеп тә барабыз. Бер төрле вакыттан икенче вакытка, бер төрле сыйфаттан икенче сыйфатка күчеп бара бара бара, һәм бу дөньясы да шулай. Җир дә шулай. Кояш та шулай. Ана Аллаһ Субхану тәгалә кояшлар белән дә ант итә. Ва шәмси дип, кояш белән дә, ва духа, ягъни Аллаһ Субхану тәгаләнең шушы кояштан килә торган нуры белән дә ант итә. Ай белән дә, вәл камари идә тәҗәлләһә. Ягъни камар белән дә, ягъни ай белән дә ант итәм. Тәҗәлли кылган вакытлары белән, югарыга күтәрелгән вакытлары белән, тулган бәдер булган вакытлары белән ант итәм, ди Аллаһ субхана тәгалә. Аны да күрсәтә. Бу факат сезнең өчен, уйланыр өчен. Ни өчен шушы гомерне биргәнне дә аңлата. Әй, инсаннар, Аллаһ Тәгалә каршында итагатьле булыгыз, ди. Тәкъва булыгыз. Куркыгыз Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә каршында итагатьле булыгыз, тагатьтә булыгыз. Итагатьле дигән сүз, ягъни түбәнчелекле булыгыз, Аллаһ Тәгалә кушканны үтәргә ашкынып торыгыз. Куркыгыз. Курку нинди дәрәҗәдә? Аллаһ Субхана Тәгалә бездән йөзен чөермәсен. Кафирларны үз эшенә калдырган кебек, үз агымына, үз волясына калдырган кебек безне шулай калдырмасын дип Аллаһ Тәгаләгә һәрдаим дога кылып торабыз. Я Раббым, кафирларны, мунафикларны, мөшрикләрне, Аллаһ Тәгаләдән җәяүле качкан бәндәләрне, бәндә дип әйтеп тә булмый, Аллаһ Тәгаләдән җәяүле качканнарны ничек үз хөкемнәренә куйган кебек безне шулай куйма, я Раббым. Һәр вакытта сиңа дога кылырга, һәр вакытта сиңа итагать кылырга, гыйбадәттә булырга насыйп ит. Я Раббым, күңелләребезгә үзеңә карата тәкъвалык дигән төшенчәне сал. Тәкъвалык Алла Тәгаләдән, Алла Тәгаләнең рәхмәтеннән буш калудан курку. Ләкин мөмин мөселманнарга Алла Субхана Тәгалә ла тәкънату мин рахматиллаһ ди. Минем рәхмәтемнән өмет кисмәгез ди. Өмет өзмәгез. Шуңа күрә безгә Аллаһ Субхана Тәгалә шушы гомер эчендә күбрәк тәкъва булырга куша. Тәкъвалыгыгызны тәрбияләгез ди. Итагатьле булырга куша. Тагать гыйбадәттә булыгыз ди. Һәр вакытта да. Сез үзегезне гафләттә калдырмагыз ди. Һәр вакыт, һәр вакыт ашкыныгыз. Бер генә кечкенек кенә кечкенек кенә бер дога белән булса да, бер субханалла дип кенә әйтеп булса да, Алла Тәгалә кушкан шушы Алла Тәгаләнең рәхмәтенә ирешә торган шушы сукмакка, ул кушкан шушы сукмакка чыгып басырга тырыш. Субханалла дигән сүз нәрсә икәнне күп тапкырлар ишетәбез. Без намаздан соң әнә субханалла дип әйтәбез, ләкин әйткән сүзебезгә колак салабызмы соң? Субханалла димәк, намазны укып бетергәч, кайбер бәндәләр, әлбәттә, анда әйтерлек тә түгел, кайберләре бөтенләй сөннәтләрне укып тормыйлар. Пәйгамбәребез саллаллаху калдырмыйча үтәп килгән сөннәтләрне өйгә кайтып укыйбыз ди. Ие, гафу итегез, менә шулай әнә картлар утыра торган шушында булган кебек кенә аның өе. Шул ук мәчет. Ул шунда кереп укый. Яши торган комнатлары, шул хатыннарның комнатлары, шул ук мәчетнең эчендә, территориясендә. Бүгенге көндәге, мәсәлән, моннан әллә кая кадәр кайтып укый торган вакыт түгел. Бер сәгатькә дә тулмый торган намаз арасы хәзер. Имештер, мин укыйм, сөннәт шулай укыйм дип. Кая монда алай уку гына түгел, ул мәсьәләне калдыру гына түгел. Тәсбихлар мәсьәләсенә килгәндә дә, тәсбихне әйтә башлаганда торып чыгып китү мәсьәләсе бар. Әзрәк иннәмә ятәзәккәруна улул әлбаб, башыгызны эшләтегез. Факат Аллаһ Тәгаләнең зикр кылучылар, тәсбих кылучылар акылы булган кешеләр генә ди. Бу мәсьәләдә. Нәрсә дибез, субханалла, я Раббым. Син субхансың, син паксың, мин бер нәҗис тамчысымын, я Раббым. Мине шушы нәҗис икәнемне белгертер өчен, әтиемнең нәҗис тамчы суыннан әниемнең карнына урнаштырдың да, әниемнең тышка чыга торган юлыннан, шул тышка чыга торган юлдан берәр нәрсә бер тамчы киемгә тисә яки намаз укый торган җиргә тисә, шунда укырга да ярамый торган шушы нәҗистән, нәҗис арасында тудырдың һәм мине иң беренче атабызны да, Адәмне дә балчыктан, төрле-төрле балчыктан җыйдың. Мин бер балчык кисәге, мин бер тирес кисәге. Әнә Иблис ләгънәтуллаһи галәйһи дә әйтә бит, бу тирес кисәгенә мин нишләп сәҗдә кылыйм, я Раббым, мин субхан булган, пак булган сиңа сәҗдә кылам ди. Ул да бит Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәтеннән шуны кыла әйтә. Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт тотканга күрә. Ләкин инде Аллаһ Субхана Тәгаләгә мәхәббәт тоткан кеше карышмый. Зат карышмый. Нишли? Ул Аллаһ Тәгалә кушканның һәрберсен үти. Субханалла дибез. Я Раббым, мин бер нәҗис кисәге, син субхансың, син паксың. Сиңа нинди генә тел тидерсәләр дә, я Раббым, син пакларның пагы, чисталарның чистасы. Сине ничек тә пычратып булмый. Сиңа ничек тә сүз тидереп булмый, я Раббым, дибез. Шуны уйлап, Субханалла, Субханалла, Субханалла дибез. Икенчесе, әлхәмдүлилләһ дигәндә, әлхәмдүлилләһ, мин шушы нәҗис килеш, пычрак килеш, шушы әтиемнең, әниемнең шушы бергә мәхәббәт булуларыннан бу дөньяга яратылдым һәм нәҗистән яратылдым, нәҗис җирдән чыгып, әле үзем дә нәҗис сөйләгән сүзем нәҗис, Йөргән адымнарым нәҗис тә. Син, я Раббым, мине Алла Тәгаләнең хәбибе булган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмне ничек миграҗга чыгарсаң, ул 300 тапкыр чыкты миграҗга. Без белгәне иң мәшһүре бер тапкыр. Ләкин аннан соң да 300 тапкыр чыкканын белгертәләр. Үзе дә әйтә. Безне көненә 5 тапкыр миграҗга чыгарасың, я Раббым. Шушындый бер нәҗис пычрак булган затны, я Раббым, үзеңнең хозурыңа чыгарасың. Шушында кыйблага таба басып, Субханaka Аллаһумма бихамдика дип башлыйбыз. Паксың син, паклыймын мин, эчемдәге булган бөтен керләрне, бөтен пычракларны себереп ташлыймын, я Раббым. Бабихамдика, сиңа мактау белән керешәмен. Сиңа мактау. Аллаһу әкбәр дип тәсбихне әйтәбез. Я Раббым, синнән дә әкбәррәк, синнән дә бөегрәк зат юк. Син әкбәр бөтенесеннән. Шушыны әйтергә кайберләренең Аллаһ Субхана тәгалә теленнән ала һәм гафу итегез, артына тибеп шушыннан чыгарып җибәрә мәчеттән. Жүгерә-жүгерә чыгып китәләр. Хәдисе сахих хәдисләр килә. Коръән аятларын кабул итмиләр, хәзер сахихларны гына кабул итәбез дигән кешеләр пәйда булды. Сахих хәдис. Ашыга-ашыга килегез, намаз тезелеп баскан булса, эчкә кергәч инде салмак кына вәкар белән килегез. Ләкин тегеннән урамнан мәчеткә килгәндә жүгерә-жүгерә килегез. Намаз вакытында. Ләкин инде халык монда намазга баскан булса, кешене лап-лоп жүгереп, ах-вах килеп, гыж-гыж сулап килеп басмас өчен, шушында бер ничә метр гына булса да, вакар белән кил. Вакар белән кил, түбәнчелекле булып кил, акрын кил һәм инде кушыл. Мәчеттә намаз җәмәгать укып бетергәннән соң, намазлар беткәннән соң да бераз тынычланып утырып тор, әкрен генә чыгып кит, чыккач эшеңә жүгер. Хәдисе шулай. Киресенчә сөйлиләр хәзер. Мәчеткә әкрен генә кил, мәчеттән ут ук кебек, җәядән ук чыккан кебек чыгып кит дип. Шушыны сөйләргә. Кем болай чыга? Бары тик шайтан. Ул мәчеттә түзеп утыра алмый. Ул ничек тә булса да әнә бер-беребезне ничектер карыштырырга тырыша. Субханалланы әйттерми. Бер караганда Аллаһ Тәгалә әйттерми. Ни өчен? Намазны укыдым ди, фарызын укый да җигереп чыгып китә, тагын бакырлыкка бата. Дөнья өчен чаба. Дөнья Ләйләтул Кадр хайрум мин әлфи шәһр. Бер төнне Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылуыгыз гомер буегы 85 ел, 83 ел гомерегезне алмаштыра торган бер догагыз шунда эләксә, бөтен булган гөнаһларыгызны гафу итә торган ди. Кая ашыгасыз? Бер көне. Синең ул 83 елгы гомер, 83 еллык гомерең нәрсә бирә ул дөньяда? Дөнья артыннан җөгерәсең. Түзеп утыра алмыйсың. Бу вакытны Аллаһ Субхана Тәгалә белгертә. Дөнья үтә. Вакыт үтә. Һәрберебез дә җегет идек. Япь-яшь малайлар идек. Аннан соң җегет булдык. Һәр ир уртасы булып басып торабыз. Бирегә килгәндә дә җегет идек. Хәзер инде биредә дә ир уртасы булдык. Биредә булган ул вакыттагы ир урталары булган картаеп бабайлар булып бу дөньядан китеп бардылар күбесе. Күз алдында. Инде булган җегетләр хәзер бабайлар булып утыралар. Карт бабайлар булып утыралар. Җегетләнеп йөргән кешеләр. Дөнья үтә, вакыт үтә. Нинди генә кадерле булса да, нинди генә озын булса да, Локман Хаким әйткәндәй, ишектән кердем дә, туктап тормыйча, лап-лоп, лап-лоп атлап тәрәзәдән чыгып киткән кебек булдым, ди. Дөньяга ышанма, дөньяга таянма, ләкин дөньяда дөньяңны алып бар. Ни өчен? Син дөньяга килгәнсең. Дөньяга ни өчен килгәнсең? Вакытлыча килгәнсең. Кешенең гомерен вакыт белән белгертте. Аш-шамсу вал-камару бихусбан. Хисап өчен. Кояш та, ай да хисап өчен. Теләсәң, ай белән хисапла, хиҗри иттереп, яки анда камәри еллар иттереп, теләсәң шәмс белән, ягъни милади булсын, башкасы булсын, яки анда шәмс хиҗри белән төрле нинди календарь белән исәпләсәң дә, һаман шул бер вакытка килеп кайтасың, үзеңнең бүгенге көндә ничә яшь, шул яшькә килеп кайтасың. Бөтенесе дә бер яшьтә йөри. Шушы яшькә кадәр Аллаһ Субхана Тәгалә шуңа күрә безгә искәртә. Шушы яшькә кадәр нәрсә эшләгәнеңне белергә тиешсең. Шушы яшькә кадәр, бак, кара, Тукай, Абдулла Тукай, 27 яшенә кадәр Тукай була алган. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ияргән Пәйгамбәрбез саллаллаху уртача 63 яшендә рихләт кылса да, ләкин кайбер вакытта күрәбез 30 яшьлекләр, 36 яшьлекләр ислам дөньясында. Шулай ук Абдулгани Наблуси хәзрәтләре дә, мәсәлән, 40 ничә яшендә том-том китаплар язганнар. 60 яшенә кадәр Абдулвахаб Шаграни хәзрәтләре йөзләгән-йөзләгән китаплар язганнар. Күпме милләткә, өммәткә хезмәт иткәннәр. Син бүген адәм баласы, мөмин мөселман буларак, шушы яшькә җиттең, бер файдалы эш эшләдеңме? Уйла. Фикер керт ди. Аллаһ Тәгалә каршына алып барасың бар изге эшләреңне. Иннәлләзина аману ва амилус салихат дип күп тапкырлар Коръәндә әйтә. Иман китерү белән генә җитми, изге гамәл кыл. Гыйбадәт диләр, мин гыйбадәт кылам. Гыйбадәт аеры. Вагбудуллаһа хәтта яътиякәл якин. Үлем килгәнчә кадәр гыйбадәтеңнән аерылма. Гыйбадәт синең ул өстеңдә вазифа, ләкин изге гамәл кылып. Синнән соң изгелек белән сине искә алсыннар өчен. Үлгәннән соң да та кыямәткәчә кадәр синең исемең барсын. Шуңа күрә вакыт билгеләнгән. Ел башы, нинди ел башы белән исәпләнә, билгеле түгел. Кем ничек күнеккән, кем ничек шушы җәмгыятьтә ничек кабул иткән. Бездә милади алынган, милад дигән сүз, ягъни Гайсә галәйһиссәлам тууыннан башлап, а безгенеке түгел дигән сүз, әгәр дә берсе әйтте икән, бу безнеке түгел, бу Гайсәнең ние безнеке түгел дип әйтте исә, иман муфассалга хыянәт итте, кафир булды. Гафу итегез. Аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал яумил ахири вал кадри хайрихи ва шаррихи мин Аллахи Тааля вал багъ багдал маути. Шушы җиде өлеш. Иман муфассалның берсенә генә көферлек китер, мотлак кафир булдың. Аллаһ Тәгалә каршында син ышанучы булып саналмыйсың. Әгәр дә син бер пәйгамбәргә каршы чыктың исә, кафир булдың. Пәйгамбәрләр бөтенесе дә безнекеләр, Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан җибәрелгән. Коръәндә бөтенесе дә зикр ителә. Әгәр дә бер кеше бу ел башы безнең яңа ел башлана дип әйтә исә, кеше ниндидер өмет бар, ниндидер шушы күнегелгән бер календарь белән бара. Әлбәттә, аны кафирга чыгарып, ничек син яңа ел дип әйттең, син менә кафир булдың, мөшрик булдың, тегеләй әйттең, болай әйттең. Афый, Алла сакласын андый сүзләр сөйләргә. Мән кафирул муслим хуа кафир. Бер мөселман икенче мөселманга кафир дип әйтте исә, нахакка үзе кафир булды. Нахакка. Мин тегеннән таптым, бу хәдисне күрдем, бу болай әйтте, тегеләй әйтте. Төгәл иттереп китер. Хакын, хакын китер. Кафир дип, мөшрик дип, мунафик дип әйтәсең икән, хакын китер. Төгәл иттереп, ул көферлектә булган көфер сүзе, әле анда да кафир дип әйтә алмыйбыз, үлгәнчә бәлки тәүбә кылыр. Гомерегез озак түгел, шушы гомерләрегезне санап барыгыз. Милади белән, менә хәзерге календарь белән саныйсызмы, хиҗри белән саныйсызмы, санагыз. Шуны безгә белгертә. Безнең әлбәттә үзебезнең мөминнәр өчен, мөселманнар өчен билгеләнгән календарыбыз бар, ул да булса инде хиҗри календарыбыз бар. Мөхәррәм ае белән башланды, яңа бер җылыбыз башланды. Ләкин җәмгыятьтә без бер бөртек кенә бит, гафу итегез. 250 миллион, 250 мең иде шушы Яңа Савин районында. Халык, хәзер белмим күпмедер. Бу 10-нчы, 10-нчы, 2010 елгы хисап буенча. 250 мең. 250 меңнең мең кеше бирегә килә, җомгага мең кеше, мең кеше дә булмый, 500 кеше. Анда 1000 кеше сыя да, 1000 кеше булса анда Леруа Мерлонны көтәргә кирәк була аннан соң. 500 кеше, 400 кеше, 600 кеше бөтен урам белән тутырсак. Аннан артык 1600 кеше, ярар 2000 кеше булсын. 250 мең кешедән 150 меңе шушы Новосавинскийда, Яңа Савин районында татарлар яши, мөселман дип аталган кешеләр. 150 меңе булсын. 150 меңнән 1 мең ярым җомгага килә. Биш тапкыр намаз турында сүз түгел. Биш тапкыр намазга күрәбез монда 2-3 кеше хәзер. Бәлки өйдә укыйлар да. Өйдә укучылар белән карасак та, ярар, 1000 кеше булсын. Без бер бөртек кенә. Үзебезнең нәрсәдер законнарын тыгып маташабыз. Син менә яңа елны хәзер бу календарь белән каршы нитәсең дә, яңа ел дип әйттең дә кафир. Тегеләй әйттең дә бу. Әлбәттә, менә хәзер чыршылар куялар, тегеләй куялар. Халык шунарга күнеккән. Яшьләргә әйтәсем килә. Сез ул вакытларны күрмәдегез. Телевизордан булсын, гәҗиттән булсын, радиодан булсын, ул вакытта эчкечелекне пропагандировать иттеләр, динне кыстылар. Бисмилла әйткән өчен әллә кая өстерәп баралар, җитәкчелектә эшли торган бер кеше бисмилланы ишетсәләр, баласын сөннәткә утыртканын күрсәләр, эштән алалар, харап итәләр, репрессияләр ясыйлар. Намаз укый алмыйлар иде болай. Көне төне бокал күтәрттерәләр иде. Балаларыгыз эчмәсә дә лимонад салырга кушалар иде. Шуның кадәр тәрбияләнгән, 70-80 ел буенча күзне бәйләп куеп, шулай тәрбияләнгәннән соң, чыршылар куеп, башкалар нәрсәләр эшләп куйганнан соң, ул халыкны нишләтмәк кирәк? Халык күнеккән. Ул күнеккәнне чыгару бик авыр. Чир китә, гадәт кала. Юк имештер, менә алар эшли, без алай. Син куйма, син эшләмә. Ул бит гыйбадәт кылмый ул. Ул күңел ачырга тырыша. Шушы караңгы булган дөньяда пычранып беткән бүгенге көндәге өмет юк бит кешенең. Шатлыгыбыз юк бүгенге көндә. Бары тик мөмин мөселманның шатлыгы бар, намаздан намазга. Мөмин мөселманнарның да күбесенең күңеле төшкән. Өметсезлектә, өметсезлеккә баткан. Ни бер шатлыклы бер хәбәр юк, ни бер киләчәк күренми күз алдында. Шатлыклы киләчәк дөньяның. Нишләсен ул? Ул шуның белән булса да күңел ача. Юк, монда тагын бер ниндидер акыллы бәндә, әле авызыннан аракысы кибеп бетмәгән, үзе шул елка астында аунап исереп яткан кичәдә, бүген айнып киткән дә, әзрәк орды бәрде, намаз укырга өйрәнгән дә, аһ, кафыр бөтенесе. Башта авызыңнан аракысын чыгарып бетер. Каныңнан аракысын чыгарып бетер. Зиналарыңнан тәүбә кылып бетер. Караклыгыңнан тәүбә кылып бетер. Әдәплелегеңне тәрбиялә. Әнә күрәбез бит. Балаларыбыз мөселманнарның иң әдәпсез булып үсә бүгенге көндә кайберләренеке. Бөтенесенеке түгел. Мәчеткә хөрмәт күрсәттермиләр. Мәчеткә күнектерәбез дип. Балалары килеп тегендә җигерә, акыр нәрсә эшләргә белми теге. Бугазы җыртылганча акырра җигерә нитә. Шул буламы мәчеткә ихтирам күрсәтү? Без кечкенә вакытта детсадлар ясаганнар иде, клублар ясаганнар иде мәчетләрдән. Шунда ялгыш кечкенә бала песитәсе килә, барып песитмәкче булабыз, безне җолкып ыргыталар, олыраклар. Нишлисең дип. Бакчасы бар, бакчасыннан бер җимеш өздерттермиләр иде. Детсад булса да, шапырт кына керәләр иде әниләр. Шунда балаларны куер өчен. Клуб булса да, анда оялып утыралар иде олылар. Болай көчләп китергән булсалар. Әлбәттә инде, әлбәттә. Шуңа күрә яңа елны каршыларгамы, юкмы дигәндә, тәүбәләр белән каршылайык. Вакыт бик тиз үтеп китә. Безнең һәр көн, һәр иртә тәүбә истигъфар, ясиннар белән, догалар белән үтә. Ләкин бөтен халык шушылай бер форсат бар, бөтен халыкка мөрәҗәгать итәрлек. Җәмәгать, тагын бер яңа ел башлана. Үзебезнеке башланды. Хәзер бу яңа елга бездә бит әле, мәсәлән. Мәсәлән, шулай ук күнеккән бу елга. Бу елда әзрәк, күбрәк изгелек эшләргә, бәлки ниндидер өмет багларга, киләчәктә ниндидер күзебезгә бер күз алдында бер өмет булсын дип нәрсә эшләбез? Бу, бу елда мин намазга басам дип кайбер кеше әйтә. Белми бит ул хиҗри елын әле. Быел мин менә бу 2021-дә Коръән укырга йөри башлыйм, өйрәнергә телим дип үзләренә бер планнар куялар. Аны нәрсә кырт кисәсең? Юк, монда бездә 2021, 2020 дигән еллар юк. Безнең әнә 1400-дә шуның белән башлана хәзер дип. Әйтү дөрес түгел. Кулланырга кирәк. Ләкин инде кемдер ниндидер рәвештә гыйбадәт кыла дип әйтә торган сүз. Валлаһи, мин берсен бер күргәнем юк, чыршы куеп, чыршыга гыйбадәт кылган кешене. Шушы гомеремә кадәр, 60-ка җитеп барам, шушы көнгә кадәр күргәнем юк, чыршыга гыйбадәт кылган, шушы чыршы бәйрәмнәрендә чыршыга гыйбадәт кылган кешеләрне. Күңел ачалар. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә күңел ачу мәсьәләсендә күңел ачсыннар ди. Ул мәсьәләне дә нәкъ кабатлап-кабатлап әйтә. Төрле-төрле җирләрдә, Мөслимдә дә бар, сахих хәдисләр дә килә. Күңел ача торган вакытларда кайберләренең бәйрәмнәрендә. Ләкин күңел ачуны икенче яктан да, ә, рөхсәт икән дип түгел, харам булырга тиеш түгел. Харам нәрсәгә тыгылмаска. Чамаларга кирәк, харам кая, хәләл кая. Мәкрух кая, мубах кая. Шуңа күрә бу мәсьәләләрдә аң булырга кирәк, бер-беребезне гаепләргә кирәк түгел. Үткәрә икән үткәрсен, ләкин аны кисәтергә кирәк. Бүгенге көндә әйтәм ич, без бер бөртек. Менә мәчеттә күпме кеше утыра. Аның да яртысыннан артык килгән кардәшләр. Азиядән килгән кардәшләр. Үзебезнекеләр кая монда? Алар аңламыйча мескеннәр миңгерәп утыралар монда. Кайчан бетәр икән, тизрәк дигәндә базарга җөгеребез дип. Без аңлап утырабыз, бер-беребезне гаепләп утырабыз. Монсы рөхсәт итә, монсы рөхсәт итми, тегеләй итә. Рөхсәт итү дигән сүз дә юк. Яңа ел икән, яңа елда ниндидер бер планнар булырга тиеш. Ләкин харамнарга керешергә кирәк түгел. Ләкин гыйбадәт кыла дип башка кешеләрне гаепләргә дә кирәк түгел. Гыйбадәт кылмыйлар бу көндә. Бу гыйбадәт көне түгел. Харамнардан сакланырга кирәк. Ләкин инде башка вакытларда килгәндә дә, әнә тәүбә кылу мәсьәләсенә килгәндә дә тәүбә кылып калырга кирәк. Менә күпме кеше китә. Без көн саен монда дога кылып торабыз. Берсенең өчесе булган, берсе 7 көн элек киткән, берсе 40 көнлек киткән, берсенең бер ел булган, берсенең әле үлеп киткән, тегесен монысын һаман көн саен, көн саен дистәләгән кеше бит ул бер мәчеттә генә дә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә бит, хәтта кафирның җеназасы үткән вакытта, мөшрикнең җеназасын күтәреп барсалар да, ихтирам йөзеннән аягүрә торып басыгыз. Үлем үтеп китте сезнең каршыгыздан ди. Иң хәерле вәгазь үлем вәгазе. Үлгәч соң була, тәүбә кыла алмаячакбыз. Безнең өчен кемдер икенче кеше тәүбә кыла алмый безнең гөнаһларыбыз өчен. Бары тик өч әйбер генә кала безгә изгелек китерә торган. Хәерле бала, хәерле гыйлем һәм хәерле эш калдырсак үзебездән соң. Тәүбәләр кабул ителми үлгәннән соң. Тәүбә кыла торган вакыт. Вакыт төшенчәсе. Яңа ел мул, иске ел мул. Вакыт төшенчәсе. Форсатны кулланырга кирәк. Кешенең аңы бар, шул аңына әзрәк тәэсир итеп, җаным, бәгырем. Бер тагын бер ел үтте, 12 ай үтте. Яңадан беренче айга керәбез, икенче тагын Аллаһ Тәгаләнең шушы биргән гомеренең ахырына якынлашабыз. Тәүбәгә ашык дибез. Дөнья кирәк, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырлык дәрәҗәдәге үзеңнең тәнеңне саклар өчен, үзеңнең гаиләңне азып-тузып йөрмәсен өчен, бозыклыкка, кабахәтлеккә китмәсеннәр өчен дөньяңны алып барырга кирәк. Мөмин мөселман кешесе шундый була. Мөмин мөселман кешесе әдәп белән сугарылган. Ул бик әдәпле. Олыларга авыз күтәреп сүз әйтмәс. Кешеләргә бик мәрхәмәтле. Өйдәгеләренә бик мөлаем. Шулай ук инде мөмин мөселман кешесе бер вакытта да кешене гаепләмәс. Кешенең гаебен эзләп утырмас, гайбәтен сөйләмәс. Мөэмин мөселман кешесе бер вакытта да саран булмас, үзенең янындагы кешеләргә ярдәм итәргә ашыгыр. Күрсәтеп түгел, кайберләре кебек. Мин менә фәлән кадәр кешегә ярдәм итәм, мин тегеләй кешегә ярдәм итәм дип түгел. Яшертен, Аллаһ Тәгалә белә. Шулай ук мөэмин мөселман кешесе бер вакытта да тел тидермәс үзенең кардәшенә. Кул күтәрмәс. Аның ифтира кылмас, буфтан кылмас, яла якмас, көферлектә гаепләмәс. Бу мөэмин мөселман. Гыйбадәт Аллаһ субхана тәгалә "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиягбудун" изге гамәл дип әйтелсә, әйтелсә дә, бу мин җиннәрне дә, адәм балаларын да болай тикмәгә генә яратмадым, гыйбадәт кылыр өчен яраттым ди. Шуннан соң әйтә, "Фагбудуллаһа хатта ятиякал якин". Үлгәнчә кадәр гыйбадәтегездән ташламагыз, гыйбадәт кылыгыз. Ләкин иман китергән бәндәләр, иман китердегез исә, изге гамәл эшләгез, изгелектә йөрегез. Харамнардан, мәкрухлардан, әдәпсезлекләрдән, пычраклыклардан, кеше рәнҗетүләрдән кешенең күңелендә калулардан, кешенең күңелләренә тиюләрдән сакланыгыз. Кешенең риза бәхиллеген алырга тырышыгыз. Кеше риза бәхил булсын сездән, үзегезнең тирәдәге кешеләр. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебездән риза булып, я Раббым, без дә бер-беребездән риза бәхил булып яшәргә насыйп ит, я Раббым. Аллаһымма бу дөньяда яшәгәндә Синең тугры колларың булып, Синең сөекле колларың булып, иманлы, исламлы, намазлы, игелекле, тәүфиклы, һидәятле, бәхетле, ризыклы, гомерле, сау-сәламәт булып яшәп, бу дөньядан иман белән үтеп китеп, киләчәктә җәннәтләрең белән дә турыдан-туры җәннәтел әгъләгә пәйгамбәребез саллаллаһу белән бергәләшеп кереп, Синең йөзең, дидарыңны күреп, мәңгелектә хозурлануыбызны насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһ.